Исәнмесез, сез ТМТВ телеканалында сөйләшергә кирәк тапшыруын карыйсыз. Минем исемем Лилия Кадырова. Бүген бездә кунакта Галиәскәр Камал театры актрисасы, Татарстанның ат казанган артисты Миләүшә Шәйхетдинова булыр. Ачак. Алдан биргән шөкер. Туйга нәрсәләр алыйм? Әйт. Белмим инде кат. Әле син алып кайткан бер капчык онда бетмәгән шул җитә. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Туй төшем арасында бер катыштырырга булмаса бер капчык он ал. Аннан ары бу каптышка Фәридә әйтә беренче сорт кирәк ди. Без алган май ярамый, сикрүчән булыр ди. Бер кичкенә генә капкач май алсын ди. Кудаларга шей, ана куярга булмады. Шакыргач бина куярга белмим инде бар. Әни фәләр алсак, була белән катышкач бит круш шикәр генә кысып булмас, син кан бар әле. Җитмәсә монда тирә күршеләрдән дә табулар шәһәрдән ташып бирмәсен инде. Бәле җимешендә бетмәгән әле никах мәҗлес вакытында бит хәйр шимиңне колкы бит иҗдир тимешкенә чыгарып куй кызык булмас. Үзең шул мулла мәзин белән куда булачаксың. Тиштәсе биш алты кадак, бикләсә ул кадак алырсың. Тиштәсе биш алты кадактан да артык булмасын. Кактыш өстенә сибәргә чәчәкле конфет ал. Фәрдә әйт алар ике төрле була дип вак кына. Ярга кебек дикәнсә эре-эре кына чәчәккә кебек ди. Онытма, ике төрле. Коямын орда онытмыйсың, жазып барырга кирәк. Күңелләре бургаланы фәлән итеп китмәсен дисәң бер ике Белән ресторанга. О, миңа честь булыр иде. ресторан. Ой, Ресторан. мин үзем түлем, вы что? Мин Ресторан! үзем түлем. Әсгар Соломонович, ресторан! Ой, Музыка! Әсгар Соломонович! ой. Ой! Сіз мені свиданиеға шақырасызмы? Ой, так близко, тут так зәлім. Мен техникумда оқытушы болып эшләдім. Күннәрем шулай бір артлы узды да узды. Аннары мен ғашиқ булдым. Студентыма башымны югалттым. 4 ай. Барып тик 4 ай булды ул бәхет. Әти-әнисе белгәч, моңа шик куелды. Мине техникумнан эштән кудылар, аны укырга башка шәһәргә җибәрделәр. Сакламый мин бала таптым. Атырга түләргә акча юк дусларым да. Мине бала белән подъездлардан куып чыгара башладылар. Бала бит бер туктамый елады да. Вокзалда безгә игътибар итүче кеше дә булмады. Көннәрнең бер көнендә мин тоттым да балам белән поезд астына ташланды. Балаңның елаган тавышын ишеттү. Бу урынның җәзасы улмы? Исәнмесез, Миләүшә ханым. Исәнмесез. Бик шатбыз сезне күрергә үзебезнең студиябызда. Бик зур рәхмәт. Гастроль графигы бик нык эшләп торганда, бик зур укыту эшләре, премьералар алдында вакыт табып килүегез өчен. Рәхмәт чакыруыгызга. Һәм сезгә әлеге бәләкәй генә чәчәк бәйләме бүләк итүдән башлыйк әле интервьюны. Рәхмәт, бик зур. Минем дә сезгә бүләгем бар. Без менә әтигә багышланган китап чыгарган идек монда. Әти турында да, театр турында да, безнең гаилә турында да барлык мәгълүматлар да бар. Мин дә сезгә кичкенә генә бүләк белән килдем. Бик зур рәхмәт. Бу китап иртәрәк эләккән булса, бүген сораулар күпкә катлаулырак булган булыр иде сезгә. Бик зур рәхмәт. Сезгә актриса буларак инде чәчәкләрне бик күп бүләк итәләрдер. Яраткан чәчәкләрегез алайда нинди дип сорыйсы килә? Мин гомумән тамашачылардан чәчәк алырга, менә һәрбер актерның алкышлар һәм чәчәкләр инде. Нинди чәчәккә дә кайсы бер вакытны балалар рәсемдә ясап чыгалар чәчәкләр белән. Менә әгәр дә таныш булмаган кеше дә алып килсә, ул тагы да ничектер гаҗәеп була һәм бик кадерле була. Актер халкы гомумән барысы да чәчәкләр бик яратадыр. Мин бүтән чәчәкләргә дә риза. Бармы инде шундый истәлек, бүләк менә сезнең исе күңелегезгә кирип калган? Сәхнәдә. Шулык сәхнәдә, шулык бәлки укучыларыгыз арасында. Укучылар әлбәттә чәчәкләр белән киләләр, әйтәм бит, рәсемнәр белән киләләр. Балалар кайсы бер вакыт үзенең конфеты белән бүлешәләр, әйтәләр, менә теге бирәм инде сиңа дип. Мин шуңа күрә бер вакытны Санкт-Петербургта миңа шундый бер статуя алып килгәннәр иде. Самолетта очарга багажда ярамый, ручная кладь. Аны мин шулай кулда тотып кайтырга шундый теге вакытлар да була инде. Ләкин минем яраткан чәчәк дип әйтергә менә яраткан андый юктыр. Андый юк. Әйе. Иң мөһиме игътибар. Иң мөһиме игътибар.
Әміне сіз өзіңіз де актер, бик күчле актерлар, сәнгатьтә кайнаган кешеләр гаиләсендә үскәнсез, име һәм шуңа күрә микән театрны яуларга ашыкмагансыз дип аңладым мин. Шулаймы? Мин гомумән сәхнәдә дә 2 яшьтән. 2 яшьтә әти-әниләр белән гастрольдә йөреп, ә ул гастроль элекеге вакытта ул хәзерге отельләр түгел. Әйе, безнең әни белән әтинең плиткасы бар иде. Шундый ул түгәрәкни белән анарда ашлар пешереп, кайсы бер вакытны юлларда салкында калып, салкын авыздан парлар чыга торган клубларда уйнап, һәм мин шуңа күрә бик араган идем гастрольләрдә. 40 көн төрле җирләрдә булып, мин сәхнәдә булмамын кебек иде. Тамашачы өчен бәлки кайсылары белмидер, әйтеп үтик, сезнең әтиегез Россиянең халык артисты, шулай бетеме. Әниегез шулай ук Тинчурин театрында Гомер буе Тинчурин театрында хезмәт итә, хәзер дә хезмәт итә. Ул элек әти белән әни бергә гастрольләргә йөри иде, әни билетлар сата иде. Кассир була иде, җаваплылык анарда да бар иде, чемоданчик, финансовый чемоданчик белән акча бөтен төрле вокзалларда булганда да ул бик җаваплы булгандыр дип уйлыйм мин. Ул вакытта бигрәк тә, әйе, шуңа күрә. Ә хәзер ул завсклад. Ул менә бөтен киемнәр, нинди материаллар, кайта нинди менә шундый әйберләр өчен җавап бирә. Һәм үзенең эшен бик ярата, театрны ярата. Һәм Аллага шөкер, аның эше бар, һәм ул бөтен җаны тәне белән театрда. Ул да әнидә, әти шикелле гомер буе театрда. Әти миндә 50 елдан артык халыкка хезмәт иткән. Әле ул вакытта Тинчурин театры күчмә театр булып эшләгән. Әйе, һәрбер авылда, һәрбер шәһәрдә аны таныган, белгән зритель авылларда каршы алып торалар иде. Менә бу күзлеклесе безгә керсен әле дип әтине инде. Шуңа күрә без һәрбер авылда безнең бер танышларыбыз бар иде. Безне көтеп тора торган берәр гаилә. Хәзер дә алар белән аралашабыз кайсы бер вакытны. Алар Казанга килгәч безгә кунакка киләләр иде. Шуңа күрә без кайсы бер вакытны кемнәр икәнен дә белмидек. Чынлап халык артисты булган иде. Чынлап халык артисты. Һәрьяклап. Әйе. Һәм барыбырда театр сезне үзенә тартып китерә. Сез театрга бармыйм дип уйласагыз да, әйме? Ул очраклы булганмы, менә шулай насыйп булганмы? Мин укуны бетергән елны, ул бит әле мастердан да тора. Син нинди кешедә укырга телисең? Әйе. Ул вакытта Марсель абый күптән инде курслар җыймый иде. Марсель абый Хакимович Салимжанов турында сүз бара. Фәрит абый Мәскәүдән укып кайтты гына. Менә әле ул укып бетереп дипломный спектакльләр чыгарган вакытта. Һәм шул 2 мастер, Марсель Хакимович Салимжанов һәм Фәрит Рифкатович Бекчентаев, институт культурада 1нче курс. Әле ул вакытта югары белемне институтта актерлар өчен бирмиләр иде. Без 1нче курс. Шуңа күрә менә ул курсның ачылуы, 2 укытучы бергә булуы һәм шундый менә зур игълан булгач, мин барып нәрсә икәнен генә укырга әле теләк түгел. Анда бар иде консультациялар баштан, Фәрит абый җыя иде укырга керер алдыннан. Нәрсә эшлиләр икән, ниндирәк икән дип карарга дип бардым, кызыксынып кына. Һәм сезне алдылар. Мин алган вакытта да сорадым, аласызмы, юкмы, минем талантым бармы соң дип. Булмаса әйтегез, мин китәм, йөрмим дип әйттем. Ә сез борчылдыгыз әтиегезнең аркасында, таланты аркасында алырлар. Беләсезме, алай дип борчылмадым, чөнки минем әти бер каяда, әти гомумән укырга теләмәгән иде. Укырга, театрга хатын-кыз өчен тагы да авыр дип әйтә. Һәм ул 1нче имтиханга барганда белмәде, ул гастрольдә иде, ә 2нче турга барган вакытта менә рюкзагын бергә троллейбуска утырып бардык, та ул бакчага китте. Мин укырга киттем. Борчылма, 2нче турдан бик күп кешене төшереп калдыралар. Төшеп калсаң борчылма диде. Шулай дип зур иллюзиялар бирмәде сезгә. Минем белән бергә, мин хәзер исемен әйтеп тормыйм, менә Камал театрының, Марсель абый белән Фәрит абый Камал театры, безнең әти бит инде Тинчурин театры, күчмә театры, 2нче театр булса да. Камал театрыннан да бар иде кешеләр, балалар, актерларның балалары керә торган. Ләкин менә бер кешене алмадылар, бер актерның баласын. Марсель абый киңәш иткән, әйткән, син
икенче юнәлештә бәхетле буласың. Монда килергә кирәкме дип. Шуңа күрә анда Булат һәм андый актер баласын алабыз инде дигән әйбер гомумән юк. Юк иде. Һәм без бары тик 6 кешене генә алдылар беренче курста. Һәм икенче курска тагын 3 кеше өстәлде. Һәм сезнең курсташларыгыз арасында бүген Камал сәхнәсен тоткан көчле актерлар бар. 6 түгел 9. Беренче курста 9 кешене, 6 егет һәм 3 кыз алдылар баштан. Һәм сез бүген алар белән бер спектакльләрдә әле уйныйсыз. Кемнәр алар? Алар минем курсташларым, алар егетләр. Алар Минвәли Габдуллин, Искәндәр Хайруллин, Рамил Вәзиев, Илтизар Мөхәммәтгалиев, Фәниз Зиганшин, Радик Бариев. Менә 6 егет. Бүгенгәчә бөтенесе. Бүгенгә алар менә беренче көннән без бергә, беренче менә курстан бирле укыйбыз һәм мин алар янында бер үзем менә кызлардан калдым. Бер кызыбыз безнең Эльвира, минем иптәшем, дустым, ул Финляндиягә китте. Шулай без аралашып яшибез, ул кияүгә чыкты. Бер кызыбыз безнең Әлмәт театрында эшли, ул баштан Камал театрында эшләгән иде. Наилә Назипова, бик яхшы актриса. Бик акыллы һәм бик талантлы шәхес. Шулай ук һәм башка кызларыбыз шулай ук менә инде хәзер башка юнәлештә эшлиләр. Бу көннәрдә инде насыйп булды карарга Җан Кисәккәем спектаклен балалар белән, ниме? Анда сез шундый комедийный актриса һәм шулай ук сезнең бик катлаулы рольләрегез бар. Менә бу образларга әзерләнү этабын. Гомумән сезнең үзегезгә аңлашыла инде һәр образның үз тормышыдыр, үз әзерлегедер. Менә күңелегездә, менә шул образ дип кирип калган, сезгә бик якын булганы бармы? Мин гомумән һәрбер образга бик хәтта күбрәк тә казынам шикелле. Мин хәтта менә масса дип әйтәләр инде. Менә Зәңгәршәлдә мин элек кызлар булып уйныйдым. Һәм шул ук вакытта шундый рольләрне дә мин ничек кызыграк итеп була икән, ниндирәк образ ясап була икән. Хәзер мин менә Зәңгәршәлнең әйтәм бит, ансына да күп балалы хатын булып балалар белән чыгам. Чөнки андый персонаж юк иде, мин театрдагы бөтен балаларны җыеп, аларны туплап, бергә алып чыгам. Бу сезнең идеяңыз? Бу минем идеям. Хәтта менә шундый аны тамашачы күрми торган җирләрдә дә мин үзем өчен, күңелем өчен. Инде образлар, характерлар эзләгән вакытта миңа калса мин күбрәк режиссерларны интектерәмдер дә, ни өчен бу художникларны интектерәм, мин рәссамнарны бу шапка монарга туры килми, аның чәче мондый тузган булырга тиеш. Син беләсеңме, мин беләм, менә шундай әйберләр, мин күбрәк бик уңай актриса түгел. Мин сораулар бирергә яратам, эзләнергә яратам, ләкин бу минем характерымда шул ук вакытта мин спектакль әйбәт булсын өчен тырышам. Мин үзем өчен күбрәк түгел, мин менә спектакльне ничек күбрәк ачып булыр икән дип тырышам. Кызыксындыру өчен, кызыксындыру өчен. Һәрбер персонажымны да, һәрбер образымны да мин яратам. Баштан мин аны яратмыйм. Менә Җан Кисәккәем дидегез, без аны 27 ел уйнадык. Мин аны ничек инде бу миңа бөтенләй туры килми торган. Әле ул бит гомумән укып бетергәч кенә без аны уйный башладык. Ул беренче безнең бүгенге көнгә кадәр уйныйсыз. Шуңа күрә Туймыйсызмы сез аны 20 еллап уйнаган рольләрдә? Аның ниндидер бер атмосферасы бар. Ул шундый. Хәзер инде әзрәк уңайсыз, без чөнки теге бантиклар тагып шундый кызлар булып йөрү. Но аның тамашачаны шундый рәхәт итеп кабул итә. Ул условностьны безнең яшь булмаганны да ничектер кабул итә дип әйтәләр. Белмим, ләкин Гомумән Туфа Миннуллинның спектакльләреннән ниндидер бер шундый рәхәтлек бар алар, беләме? Безгә дип язгадагыды. Махсус безнең курс өчен язды. Шуңа күрә безнең курс һәм шунда безнең типажларыгызны хәтта күз алдында тотып язгандыр. Һәм шулай ук анда менә Люция Әнисә уйный иде. Менә безнең курстан булмаган кешеләр дип әйтәм инде, ләкин без бергә аралашып безнең курс белән аралаша торган. Менә ул бер төркем инде, бер вакыт шыр кешеләре. Минем арттан Рим йөргән була инде, ни приятно сөйләсәң. Казаннан кайткан егетнең дә бар белгәне короче, бабушка. Дигән егетең булсын иде ул да. Шүрәле кебек матур итеп сөйләймесен иде. Каралы малай. Әйтик мәллә Җәмиләгә безгә дә шүрәлеләр табып бирсен. Әйдә бабай.
Һәм ничә ел дисез? 27. 27 ел ул спектакль төшмәй. Әйе, ой сайын без аны уйныйбыз. Коман сәхнәсендә. Ой сайын без аны, ничек инде менә шулай дип утырган булабыз. Без әйтәбез, кокетничать итүне татарчасы кәнфитләнү дип атала дип кәнфитләнеп утырабыз, ләкин чыккач ничектер бик рәхәт кенә, бик матур гына һәм тамашачыны бик әйбәт кабул итә. Гөрләп кабул итә, бик рәхәтләнеп. Күпме карасаң да мин үзем генә дә инде бер 4 тапкыр төгәл караганым бар инде ул спектакльне. Безгә әйтәләр, biz менә бу спектакльдә танышып яшь кыз булып килгән иде, хәзер балаларыбызны алып киләбез дип әйтәләр бу тамашачылар. Бик мөмкин, бик мөмкин. Мин драматический образларымда, персонажларымны да яратам, характерный шундый булганны. Мин голубой героинялар, минем типажым туры килми, ләкин бер-ике булгандыр үземнең, мин андыйларны яратмыйм. Мәсәлән, яратмыйм дип аны уйныйсың, эзлисең, ләкин миңа туры килми ул, дип уйлыйм мин. Ә менә бу туры килү килмәү сезгә режиссер нинди булса образын тәкъдим иткәндә сез әйтергә мөмкинсезме? Бу бу минем образым дип, я булмаса, мин моны башкарып чыга алмам күк дип. Әллә режиссер кушкач ул инде ул приказ булгач, син менә белмисең, менә хәтта нинди пьеса кайсы бер вакытны куйганнарын да белмисең. Ул менә шундый токта бар безнең, шунарга килеп яңа приказ чыкты дип әйтәләр. Син килеп карыйсың, үзеңне эзлисең. Үзең булсаң бик каты сөйнәсең, булмасаң бик каты кайфың төшә. Ул көнне роль булган кешеләр бөтенләй башкача, йөри театрда роль булмаганнар бөтенләй башкача. Ләкин яңа пьесларда син аның нинди образ икәнен белмисең. Белмисең, Мин үзем, мәсәлән, кайсы бер пьесаларда, ничек инде менә Хуҗа Насретдинда мин үземне Гөлбану дип, Хуҗаның хатыны дип берничә аны Исламия апа уйнаган иде әти белән. Мин шуңа күрә аны әйтәм, миңа туры килә микән бу дип уйлаган идем, ләкин ул шунсы рәхәт. Син аны үзең кузалламыйсың, режиссер сине шулай күрә икән, шуны эзләве, шундый персонажны үзеңдә табу бик кызык процесс ул. Ә менә ничек нинди юл үтеп өлгерә без белмәгән, тамашачы күрмәгән, мәсәлән, приказ чыга. Күпме әзерләнә? Ул менә без барып алкышлаганчы ул спектакль. Төрле спектакль төрлечә, катлаулы була спектакль. Кайсы бер спектакль 3 ай, 4 ай, 1 ел әзерләнгәннәр дә. Менә без 3 сеңелне 1 ел чыгардык. 3 сеңелдә, чөнки анда biz үзебезнең дипломный спектаклебезне 4 елга якын чыгардык. Аны һәр курс сайын яңа әйберләр ачып, аңлап, укып, Мелеховага барып, Чеховның шул пьеса язган җиренә барып, карап, башка спектакльләр карап, башка китаплар укып, ничектер менә шулай туа ул. Ул бик авыр процесс. Аны әйтәләр бала тудыру кебек, спектакль туу һәм яңа бер ниндидер әсәр туа. Менә һәр спектакльдә инде әйтәләр, актерлар, актрисалар алар үлеп терелә дип, ләкин сезнең репертуарда спектакльләр шул кадәр күп, сез бит инде Галиәскәр Камал театрының әйдәп баручы актрисасы. Энергияны ничек тулыландырырга, ничек ял итәсез, ничек үзегезне тонуста тотасыз? Мин гомумән, мин хәзер әйтмәс идем, мин менә хәзерге вакытта, миңа 50 яшь тулды бу ел. Рәхмәт. Мин шул вакыт әйтәләр, белмим, дөресме бу юкмы, ләкин менә яңа пьесаларда әсәрләр, менә минем быел Рәшәдә кичкенә генә бер персонаж образым бар инде. Алай рольләр күп дип әйтмәс идем. Ләкин шул ук вакытта мин үземне туктап калырга бер качан да рөхсәт итмим. Мин тырышам, мин инде 10 елдан артык балалар белән шөгыльләнәм. Балаларны актерлык осталыгы дәресләре укытам, алар белән спектакльләр чыгарам. Алар белән алардан үзем өйрәнәм. Чөнки балалар кебек самими булырга бер актер да уйный алмый. Аларның шундый җаваплары, аларның реакциялары ул бик кызык. Һәм алар миңа яңа ачыш эшләргә ярдәм итәләр. Шул ук вакытта мин футбол карарга яратам, хоккей. Ул миңа ниндидер эмоция бирә. Мин бөтен кычкырмаган эмоцияларымны, җыламаган эмоцияларымны шунда барып кычкырам да, рәхәтләнеп, тынычланам, бушанып кайтам. Шулай мин китаплар укырга, кино карарга яратам, спектакльләр карарга. Элек бик ярата идем, хәзер бик кызганычка каршы пандемиядан соң алай еш була алмый. Мин төрле 3 көнгә булса да берәр кая барып кайтырга ярата идем. Берәр шәһәргә, берәр яңа илгә,
һәм үземне шуның белән менә ял итәсең. Сине арып бер кая да бара алма, нигә алдым инде мин моны бу билетларны? Мин бит йөрерлек хәлем юк дип уйлыйсың, ләкин баргач ничектер икенче эмоция канатланасың. Икенче сулыш Ул ачылып. бик ярдәм итә. Менә сез интервьюларның берсендә әллә нинди генә яхшы актер булса да, юлында яхшы режиссер очрамаса, ул актер бер нигә дә тормаска мөмкин дигән сүзләрегез бар. Сез бит балалар белән хәзер режиссер буларак та бик күп эшлисез, диме? Менә күптән түгел генә гөрләп узды сезнең премьерагыз. Сезне анда режиссер итеп күрдек бит инде Без Зөлфия белән бергә, Зөлфия Валиева белән Татарстанның халык актрисасы, Чинчурин театры актрисасы Зөлфия белән бергә эшлибез. Без бергә киңәшләшәбез, төннәрен бер-беребезгә язабыз. Аннары соң зур бәхәс кубарга мөмкин. Аннары соң без аны эзлибез, компромисс шул вакытта ук. Ләкин мин үземне режиссер дип әйтмәс идем. Чөнки biz балаларга театр белән кызыксынырга, театрны яратырга, китаплар укырга яратырга, шул ук вакытта үзләрен белергә өйрәтәбез. Бу әле менә алар бәлки актер да булмас. Бәлки аларның арасында яхшы композитор, яхшы язучы булыр, бәлки актриса булсалар, тагын белем алырлар, яхшы тагын мастерлардан дип өметләнәм. Ләкин без аларга ниндидер юнәлеш кенә бирәбез. Татар әдәбиятын яратырга, татар телен яратырга, менә шундый юнәлеш һәм чын кеше булырга, менә иң мөһиме команда булырга, бер-береңне аңларга, күрә белергә. Менә безнең төп максат шунда. Хәзерге вакытта кеше бер-берсен аңламый, сөйләшә алмый. Менә балалар бер-берсе белән уйнап, аралашып, сөйләшә белергә, ниндидер уртак тел табарга һәм телебезне онытмаска, яратырга телебезне. Һәм менә тием дип яшисезгә аласыз, әтигез сез уйный торган спектакльләргә йөри идеме? Әйе. Сез йөри идегезме аның спектакльләрендә? Идәндер бәхәс, гауга, киңәшләшү булгандыр инде. Без әтинең спектакльләрен, әлбәттә мин менә әтинең спектакльләрен карап үстем бит инде кулис артында. Мин бүтән спектакльләр яттан белә идем, чыгып уйный идем аларны, бүтән рольләрендә бер үзем. Шулай ук вакытта, шул ук вакытта мин әти өчен караган вакытта горурлана идем тамашачылар янында утырганда, әти мәсәлән сәхнә артыннан кычкырып ниндидер тавышы ишетелә, халык инде кул чаба иде. Мин әйтәм, ничек әтинең менә тавышы гына да җәлеп итә дип. Әти минем спектакльне мин 2нче курста Асыл яр спектаклендә уйнадым, Фәрит абыйның. Әти килгән карарга, миңа билетерлар әйтәләр иде. Әти утырды менә шулай, бүтән пулын тешләп бетергән ул. Борчылып. Шуңа күрә минем әти бер кайчан да тәнкыйтьләми иде. Әйтәйди, сүзең аңлашылды, образың эшләнелгән, мәсәлән инде ул инде үз кызына конструктивны. Ләкин теге бу дөрес түгел инде, була ярамый дип әйткәнем мин бер кайчан да хәтерләмим. Менә белмим, шулай дөрес була микән инде, ул менә шундый кырыйдан, ләкин тәнкыйтьләү сүзе юк иде. Әни тәнкыйтьләргә мөмкин. Но әти юк, әти бер кайчан да кырыйдан гына әйтергә мөмкин. Син аны үзең аңлап аласыңмы? Аның сүзләреннән ниндидер икенче бер мәгънәне, ләкин турыдан бәреп дөрес түгел дип әйтми иде. Ул иҗат кешесе булгач аңлагандыр инде. Бик авыр булырга мөмкинлеген иҗат кешеләрне. Спектакльләр карап, аларны бик каты, футбол матчларын карап бик каты сөйләшә идек инде. Ул миңа китаплар алып кайтып бирә иде. Бу пьеса укырга кирәк. Менә бу әйбәт кызык бит әле дип. Менә шулай гына әкрен генә бирә иде бөтен. Җайлап кына инде. Һәм менә тормышыгызның иң авыр вакыты дигәчтендә сез нәкъ менә әтигезнең китүе турында әйткәнсез. Чөнки ул көтмәгәндә, ул һәрбер нәрсә шулай көтмәгәндә буладыр инде. Мин шундый менә бала булып, теге бала булганмын инде, миңа 43 яшь иде, барбер әти бар, әни бар, син ниндидер бала, алар синең турында сорашалар, белешәләр, ләкин менә әти чирләгәч, үземә шундый йөк алырга булды. Без больницаларга, әни дә больницада иде ул вакытта, икесе дә больницада иде. Шуннан соң белдек тә без,
Ауыр шире Ауыр шире инде, иә. Ләкин шул вакытта ук без аны ничектер ярдәм итәргә тырышып карадык. Ләкин врач белән сөйләшкәч, ул яңа ел алдында бәйрәмнәр, яңа ел бәйрәмнәре булырга тиеш иде. Тагын врачлар бөтенесе килми, яңа елга кадәр операция ясап карадык инде без. Шул ук вакытта да әти менә бирешми иде бер качанда. Операциядан соң да ул миңа әйтте: "Кызым, миңа менә наушниклар алып кил, әле кешегә комача аламыйча, волейбольный матчларны спорт каналын тыңлап дип инде." Мин анарга алып килдем. Ул һәр вакытта да аралашып, сөйләшеп, өйгә кайткач та без инде без әтине саклый идек, әтигә күрсәтмәскә тырышып, нинди авыр икән. Әти безне саклагандыр. Шуңа күрә ул үз акылында, үзе дуга кылып безнең яннан китте. Менә кулдан алып, мин эшкә китәргә тиешмә, тисем ни эшлим дип сораганда да әти әйтте: "Әз генә сабыр ит, кызым, әз генә сабыр ит" диде дә кулымнан тотып, дугалар укып, ул безнең белән шулай саубуллашып китте. Һәм мин аннан соң менә берничә сәгать, бу Ходай Тәгаләнең ярдәмедер, мин берничә сәгатен белмим. Мин егылмаганмын, юк, бернинди нем юк, ләкин мин берничә сәгать минем белән нәрсә булганын белмим. Менә аннары соң мин сорап карыйм, дип әйтте: "Син үзең шуны эшләмә", әйтәм, мин аны хәтерләмим. Менә әйтәм, Ходай Тәгалә сине ниндидер бик авыр вакытта сиңа ниндидер ярдәм бирәдер. Әти безнең белән һәр көн. Мин әти белән барыбер сөйләшәм, шикелле аралашам, әти ничек уйлар иде икән, ничек әйтер иде икән дип. Әти гел гастрольдә булгач, ул гел гастрольдә кебек. Шуңа күрә без Кайтыр кебек тә түгел, ул китмәгән дә кебек еракка. Менә шулай. Без әни белән аннарысын, әти турында менә, әти үлгәч, әти бик тыйнак кеше иде, үзе турында китап чыгару яки берәр нинди ни. Бу китапны без әни белән аннарысын шундый теләк туды, һәм без әтинең һәм әнинең якташлары Чирмешән ягымнарга бик ярдәм иттеләр. Шулай ук безнең якташыбыз Илдар Кыямов бу китапны туплап, җыеп, барлык эшләрен менә бу китап дөньяга туды. Һәм без шуның белән бик бәхетле, әтинең истәлегенә. Шуңа күрә ниндидер үзе безнең бурычыбызмы әти алдында. Чөнки без әтигә: "Нишләп синең китабың юк?" дигәч, мин аны хәзер акча сорап йөрим инде, минем турында китап язып, мин аны ничек йөрим инде дип әйтә иде әти. Менә ниндидер безнең хыялыбыз тормышка ашты. Рәхмәт барлык кешеләргә дә бу китапны чыгарган өчен. Менә сез актерлар династиясы дип әйтсәк тә була бит инде. Сезнең кызыгыз актерлык юлын сайламаган. Әле сайлатмадыгызмы? Юк, Аллага шөкер, ул үзе сайламады. Ул хәтта спектакльләр карый, ул театрга йөри, ул китаплар укый, ул шундый матур фильмнар карый, спектакльләрнең премьералары. Ләкин ул алдан ук ничектер театрга андый омтылышы булмады. Ул телләр ярата иде кичкенә вакыттан ук. Ул татар гимназиясында укыды, ул татарча да бик әйбәт сөйләшә, яза, миңа караганда бик күпкә әйбәтрәк. Шуңа күрә грамматикасы бик әйбәт. Шуңа күрә мин шунарга ул минем хыялым иде. Мин укырга телләрдә аралашу. Әйе, менә ул минем хыялым иде. Ул минем хыялым, гомумән анарга ничектер күчкәндер. Мин аны әйтеп килмәдем, син шуны эшлә дип. Ләкин ул анарга ничектер күчкәндер. Һәм мин шуның белән бик бәхетле, Аллага шөкер. Бәхетле булсын тормышы, һәм шул юнәлештә эшләргә насыйп булсын. Һәм хәзер ул балаларда укыта дип беләм, шулай ук. Әйе, ул шулай ук балалар укыта. Аны шулай ук балалар бик яраталар. Мин аны беләм, чөнки ул укыткан балаларның әти-әниләре дә шул укытучы кирәк. Сөмбел генә булса әйбәт булыр дип анарга махсус язылалар. Ул аларны инглиз теленә өйрәтә. Һәм ул шулай ук анда инглиз аланнары була, шунда эшли. Балаларны да өйрәтә. Аның менә ул карарга балаларны, тәрбияләргә балаларны, шулай ук минем шикелле дип уйлыйм инде. Андый сәләте дә бар аның, Аллага шөкер. Менә кызыгыз бит инде хәзер бәләкәй түгел, зур. Мин һәрбер әнигә бирәм инде бу сорауны. Нинди кеше сорыйсыз Худайдан кызыгызга?
бір-бірсін аңлый торган, Худайдан сорарга, бір-бірсін аңлап, килешеп, шулай ук матур гаилә булып, иң мөһиме бір-біріңе аңлаудыр. Бір-біріңе терәк булудыр. Нә терәк булырга. Ир кеше бит әле ул кыз баланы сакларга да тиеш. Кыз бала гына үзе тартырга тиеш түгел, ничектер анарга ярдәм, кыз бала булып калырга ярдәм итә торган ир кеше, чын ир кеше булсын иде. Шарасын дисез. Әйе, очрасын иде. Һәм менә сез инде берникадәр әйтеп тә үттегез, минем сорашым килгән инде, сез карап торганда, менә спектакльләрдә, җитди рольләрдә уйнаганда сез бик җитди актриса. Шул ук балалар белән анда идәндә тәгәрәп ниндидер уеннар да уйный алырлыгы, бик көләсез, хәтта сезнеңдер анда мактаулар, бүләкләр алырга чыкканда да елмаеп, көлеп, сикерә биеп чыгарга мөмкинсез. Чынлыкта менә сез үзегез белән үзегез нинди? Мин бик усалда. Мине белгән кешеләр генә белә. Мин бик туры сүзле, мин шундый кырыс. Сез әле театрда оештыру эшләрендә эшлибез дип сөйләгән идегез бер интервьюда бу. Әйе, мин председатель профсоюзы булып торган идем, чөнки профсоюз кем бит ул якларга тиеш, әйме? Теге җитәкчеләргә каршы чыгып, якларга тиеш. Хезмәттәшләр, хезмәт итә торган кешеләрне. Аптырап калам, кырыс булган кешеләрдән, һәм мин еларга да мөмкин. Шул ук вакытта мин төрледер. Идә мин кайсы бер вакытта үз үзем генә булган вакытта бик тыныч, бик әкрен, бик идә үзем генә калганда мин үйләр җыештырырга яратам, шауламыйча, рәхәтләнеп, көне буена музыка куеп, мин шундый да. Балалар белән мин менә сезгә әни буларак әйтәм, мин балалар белән мин балаларны өйрәнергә яратам, ләкин әти-әниләрем белән бик үк аралашырга яратмыйм. Чөнки әти-әниләр балаларына кайсы бер вакытны кымаучаларга мөмкин, чөнки бала ул бөтенләй икенче төрле. Дәрестә икенче төрле ачыла. Менә әти-әниләр шуны күреп, аларны үстерергә генә тиеш. Аларга ярдәм итәргә тиеш. Мин шуңа күрә әти-әниләр белән сөйләшмичә, балалар белән тәгәрәп уйнарга яратам, ләкин әти-әниләрдән әзрәк ераграк торырга яратам. Менә шундый гадәтем дә бар минем. Булай мин укыган вакытта әйтә идем. Мин актриса булмасам, алмасалар театрга, Камал театрына мине алмасалар, әле бит укып бетерү генә бер алырга кирәк. Алмасалар, мин балалар бакчасына китәм дип. Миңа малайлар гөләйтә, Миләүшә инде безнең балалар бакчасында эшли инде ул дип көләләр иде миннән. Хәзер минем менә ике хыялым да тормышка. Мин балалар белән дә эшлим, шул вакытта яраткан театрда да эшлим. Нишләп нәрсә тигез Тинчурин театрында әйдәп барган артист булгач, Тинчурин театрына бармадыгыз? Ул бик авыр, әтигә, әнигә бик авыр булыр иде. Мин әгәр дә мине Камал театрына алмасалар, мин Тинчурин театрына бармас идем, мин актриса булмас идемдер. Чөнки менә тагын ни өчен дип әйтәм, әти-әни үзенең баласы өчен борчылып, режиссер янына керергә мөмкин. Нигә миңа балама да роль бирмәссез мигә? Миңа ул нәрсәгә? Менә шул әти-әниләрдән балалар әзгенә ерак булырга тиеш дигән шул фәлсәфәдер инде минем. Әйе. Һәм шул сәбәпле әтигез белән сезнең дустана мөнәсәбәтләр бәлки сакланып та калгандыр инде гомер буена. Якынлыгыгыз. Чөнки ул минем өчен бер кайчанда теге, бәлки ул эчтән борчылгандыр, нәрсәдер теге рольләр яки ни өчен. Булай минем өчен бер кайда, әйе. Фикерләрегезнең. Юк. Сезгә. Синнән акча сораганым бар. Фирдәвә гизм, сез менә көндә акча сорыйсыз инде. Мин гомерем буена татар тарихын өйрәнәм. Кайда басып үзегез тарих? Төрле вакыйгалар, төрле чорлар, төрле шәхесләр булган. Архивларда, әдәбиятта, халык авыз иҗатында бит менә батырлык, сатлык җаннар, гыйлем ияләре, Алла бәндәләре хакында меңләгән язмалар сакланган. Менә бит Безнең тарих шундый бай инде. Менә бит
Фарида апа, қоясың сіз? Ош! Жоқ. Ну, Фарида апа, қой ерсіз боқта. Фарида апа, келемін, зинаха. Әне 32 көкке жіберген. Сенен кебек татар ғұмырда да болмаған. Әйттіңіз ме? Сон шулай болғаш. Фарида апа кезімні, сіздің тарихшы боларақ мені үйренесіңіз келерге дейір. Сіз мені қуып шығара салаяң. Тарихçı bularak min uzun ömrümde bir küp ekiyet Feride işittim. Bey, sözünüz. Okudım, yazdım. Фарида Senin ekiyetini de tınlap yaşaysam yok. Senin gibi tutuksuz, şanışsız, məğnəsiz, faydasız, umurtkasız, Сіз мені өпкелетесіз. miles kişi tatar yüzüne kızıllıkına Фарида gidiyor. апа. Vum! Фарида апа. Ай, жүрек. Қойда әлі олмында. Vum! Фарида апа. Vum! Фарида апа кезімі тұр. Фарида апа мен төлейм. Менә актерларга сезгә бик яхшы физик формадагын да булырга кирәк бит әле. Күңел халәте ансы инде без белеп бетермибез сезнең, ләкин менә сәхнәдә шул ук спектакльләрендә кемдер нәрсәдер күтәрергә, кайдыр сикереп төшәргә. Шул ук менә соңгы караган спектакльдә генә астагына тора бүрәнә, сез аның астыннан тиз генә шуып йөгереп үтәргә тиешсез, или булмаса шуып чыгарга. Менә шул физик халәтне ничек формада тотасыз үзегезне бүген? Лек мин әлбәттә фитнес клубка әле менә йөридем, һәрбер вакытны өлгерәйдем. Хәзер балалар белән дәресләр күп булгач, мин аны өлгермим. Ләкин шул ук вакытта мин спектакльгә әз генә алданрак килеп, театр яныннан йөрим, театр янында урап чыгып. Аннан җәяү булган, машина белән булган вакытта бит йөрергә вакыт калмый ашыгасың. Менә күбрәк җәяү йөрергә тырышам. Хәзерге вакытта инде. Шул ук вакытта балалар белән дәрестә дә менә аларга хәзер яңа сәхнә хәрәкәте дәресе алар белән дә Күп энергия чыга. күп энергия. Футболга барганда мин футболга җәяү барам, җәяү кайтам, бу минем теге кергән планга шулай инде булырга дип. Шуңа күрә күбрәк җәяү йөрергә хәзер тырышам. Ләкин шулай ук онытмыйм берәр нинди, әгәр дә теге растяжка буенча берәр нинди курслар нәрсәләр булса, вакытым булса, кызганычка каршы хәзер вакыт бик әз. Чөнки бездә хәзер 30 бала, бездә хәзер апуш, һәм алар белән спектакль чыгарырга кирәк, аларга күп көч кирәк, таләп итә ул. Шуңа күрә баш белән шуңа чумган әле. Шул балалар студиясы белән. Тагын нәрсәләрне яратып менә кабул итәсез тормышыгызда? Нәрсәләргә мөхиббән китәсез? Мәсәлән, яңа фильмнар төшерә торган. Менә нишләптер безнең әле индустрия Татарстанда алай бик үк юк. Менә шунларга ничек шуны булдырырлар икән, булыр микән ул? Менә шунларга игътибар җитми микән дип, менә шуның турында да уйландырыла. Ләкин менә мөхиббән китәм бар нәрсәдә дә өлгерә торган кешеләргә. Сезгездә шундый бит инде. Мин беләсезме, мин өлгермим, кайсы бер вакытны ашарга да өлгермим. Кайсы бер вакытны үземне карарга да өлгермим, булай утырам мин капланып. Кайсы бер кеше менә иртән торган кешеләргә мөхиббән китәм мин. Мин чөнки бик соң ятам, иртә торган кешеләргә мин шаккатып карыйм, ничек бу кешеләр иртән шулай. Алар иртә яталардыр бәлки. Алар шулайдыр. Алар сезнең кебек сәгатен бердә спектакль уйнап кайтмыйлардыр. Менә шуңа күрә менә ашарга пешерер, күп итеп ашарга пешерә белә торган кешеләргә, менә теге матур итеп аны эшли белә торган кешеләргә мөхиббән китәм. Үзем мин спортсменнарга карап мөхиббән китәм, ничек физик көчләре шул хәтлек бар икән дип. Күп инде ул соклана торган кешеләр һәм соклана торган шундый өлкәләр. Эшләре. Әйе. Бармы менә үкенечкә калды инде ул дип әйтә торган сүзегез? Бәлки вакыйга сезнең тормыштагы? Мин күптән түгел генә, менә ничек дип әйтим инде, 10 яшьлек булгандыр инде ул хәзер. Мин үземә
шундый кай вакытта жүләр булганыма һәм кешеләргә бик артык ышанучан булуларыма шунарга үземне сүгәм. Ачулысыз. Ачулы да дип түгел. Ничек дип әйтәм? Ну син инде шундый яшьтә, Миләүшә. Әйтәм, ну ничек син шундый кешеләрне күрмәдең? Ничек син аларга ышандың? Ничек син алдаганнарына, ну театрдагы кешеләр ул самими бала дип әйтәләр инде. Теге шуңа күрә. Кирсенчә, сез бит үзегездә бик күп образларны киеп карыйсыз. Ләкин ул бит киеп карау. Син ул түгел. Менә кайсы бер вакытны син кешегә ышанасың и уйлыйсың. Безнең әтидә менә ышанучан кеше, мин аны кайсы бер вакытны әйтәм инде. Ну син әти алда басып торалар. Менә бу яшь кенә кеше сиңа менә ишек төбендә хәзер син алда басып тора, ну күренеп тора дип. Әти шунарга ышанырга мөмкин ие. Менә кайсы бер вакытта мин кешеләрне күрмәгәнемне, менә нинди икәннәрен күрмәгәнемә үземә гаҗәпләнәм. Менә шундай әйбер генә үземне сүгәм. Ну Миләүшә, ну әзрәк башыңны эшләтергә кирәк. Кешегә бик үк ачык булып шулай ышанырга кирәкми дип. Һәм мин шунарга менә хәзер инандым. Ул күбрәк, ләкин ул ярдәм итми кебек барыбер. Шулаймы? Барыбер син шундый кешеләрне күргәч ачык шикелле, ышанасың шикелле, сине шулай баш шундый ниндидер бер алдангач кына яңадан бер теге Кайтып төшәсең. Кайтып төшкәч кенә, ул менә ул бик авыр була. Шул вакытларда авыр була үзеңә. Менә шундай әйберләр генәдер. Менә сезнең белән ничек кайсы темага керсәк тә барыбер инде шул Камал театрына, театрга, сәхнәгә кайтып төшәбез, әйме? Менә бүген Камал театрының репертуары ничек билгеләнә? Нинди тамашачы йөри икән сезгә? Сез ул турыда уйлыйсыздыр инде, әйме? Спектакльләр сайлаганда, чыгарганда, тәкъдим иткәндә. Чөнки шундый зур данлыклы театрны кеше йөртеп тору, ул бик зур эш. Әлбәттә, бу менә нинди спектакльләр, нинди репертуар сайлау турында әлбәттә безнең җитәкчеләр уйлый. Чөнки менә мин ул сеңеп калган башта Марсель абый вакытында, Марсель абый әйтә иде, бер комедия чыгаргач, кеше күп килә торган шундый. Шуннан соң бер җитди әйбер чыгарып була. Җитди үзең теләгән актерлар, алар җитди әйбер уйнарга, алар Шекспир уйнарга яраталар. Алар уйнарга яраталар, Тинчуринны, әйме, менә Гаяз Исхакны яраталар алар. Тамашачыга нинди комедия кыз бар дип сорыйлар. Менә тамашачының да килеп караган вакытта нинди әсәр, нинди темаларны теге гади генә карамасыннар иде. Алар да хәзерге вакытта кешеләр, яшь кешеләр дә менә ул бик сөендерә. Киләләр, бик укымышлы кешеләр дә киләләр. Безнең театрга гомумән яшь кешеләр тамашачы булу ул бик сөендерә торган әйбер. Шулай ук алданрак нинди спектакльгә карап килсәләр, ниндирәк икән, кем куйган, белемнерәк, белебрәк килсәләр дип инде шуны кызыксыныбрак шулай әйбәт булыр иде. Шул ук вакытта тамашачы һәр спектакль сайын төрле. Без аны сизәбез, беләбез. Менә тагын бер әйбер бар, ул бик уңайсыз. Менә кешеләр өйрәтсеннәр иде үзен театрда ничек тотарга, ничәнче кыңгыраудасын керергә, конфетлар белән кыштыр-кыштыр утырмаска, сөйләшмәскә, телефоннарын сүндерергә. Менә ул ниндидер без балаларны шуңа да тәрбиялибез. Чөнки ул әти-әнисенә кайсы бер кичкенә балалар миңа әйтә, мин әнигә әйттем, телефонын чыгарган спектакль вакытында дип. Менә һәрбер тамашачы белсен иде. Чөнки актер ул сезнең өчен уйный. Аңа ул бик комачаулый. Ул аны образдан чыгара. Һәм шулай ук менә соңга калмыйча килүләрне, менә шундый әйберләрне ул бер-береңә хөрмәт. Менә шул хөрмәт бер-береңә булсын иде. Без чөнки тамашачыларны бик яратабыз, көтеп калабыз. Алар да безне шулай хөрмәт итеп килсеннәр иде. Менә шул. Бу тамашачыга гына сез актерга гына комачаламый, телефонда утырып, син бит ниндидер матур мизгелләрен күрми каласың, аннан соң аңламый каласың. Рәхәтләнеп, шушы вакытыңны ял итеп, башка дөньяга чумып китер өчен менә дигән мөмкинлек. Бармы сезнең менә шуның
шушы драматург минем яраткан драматургым һәм мин аның әсәрләрендә үземне бик яхшы хис итәм дип уйлаган. Яхшы хис итү тагын менә ул яхшы хис Нәрсә? итү Ничек соң ул? яхшы хис итү ул дөрес әйбер түгелдер. Менә син эзләнү вакытында ул бик авыр була. Син аны эзләп карыйсың. Сиңа ул уңайсыздыр, әйме? Менә әйтәм бит, режиссер инде таба аны ниндидер ысулларын, ләкин яхшы хис итү түгел ул. Син ниндидер бер гел менә таудан шуган шикелле үзеңне менә яхшы гына булган вакытта ул спектакль әйбәт бармый. Менә режиссер әйтә безгә, мәсәлән, Фәрит абый да гел әйтеп килә, бүген бик әйбәт спектакль булды дип актер әйтсә, димәк ул начар барган спектакль ди. Ни өчен? Чөнки менә актер үзен әйбәт хис итә икән, значит спектакль ничектер начаррак барган. Шуңа күрә син үзеңнең гел ничектер уңайсыз, ниндидер баланс, менә гел шундый булырга тиеш, вибрация. Шуңа күрә менә ул бик нишкә әйбер, спектакльнең атмосферасы бар. Ул кайсы бер вакытны пәрдә ачылып китүгә, беренче син түгел әле, менә беренче актерның әйтүеннән син аны сизә, "Очо, бүген бик начар китте әле бу, әйбәт түгел, моны хәзер икенче төрле." Менә ул бик үзенчәлекле әйбер. Шуңа күрә Моны сез сәхнә артында гына тоясыз. беләбез, сәхнәдә, спектакль вакытында, барышында, спектакль бер барган вакытта үзгәрергә мөмкин. Беренче пәрдә начар, икенче пәрдә әйбәткә китергә мөмкин. Импровизация булырга мөмкин актерлар арасында. Бар, әлбәттә, импровизациядә булырга мөмкин, ләкин шул ук вакытта автор дип әйтергә, менә Туфан абый инде, әлбәттә, татар Тинчурин, ул менә классик әсәрләр әйме. Шул ук вакытта менә Гаязиз Хакина хәзер инсценировкалар, ул менә Әмирхан Еникина без чыгардык. Әлбәттә, ул шундый әйбәт язучы, әйбәт режиссер, әйбәт рәссам, әйбәт актерлар, менә инде ул Әйбәт спектакль. әйбәт спектакль, әйе, команда булырга тиеш. Бер-береңне аңлап, тоеп, һәм шулай берне өйрәнеп, яңа ачышлар эшләгән вакытта гына. Бүген сез канәгатьме үзегездән? Илгиз Зәйниев, әле тагын оныттым. Яхшы авторларның Яхшы берсе авторларның берсе. хәзерге вакытта, әйе. Мин тагын безне укытучы өйрәткән шикелле, үзеңнән гел канәгать булсаң, ул дөрес әйбер түгел. Син нәрсәдер тагын эшләп бетмәгән, нәрсәдер әле җитешмәгән булырга тиеш. Нәрсәгәдер омтылыш булырга тиеш. Тынычланырга ярамый кыскасы сәхнәдә. Юк, ярамый. Шуңа күрә, менә һәрбер вакытны баланс ниндидер бүген әйбәт булса, иртәгә начар булырга мөмкин. Ул шуңа күрә һәрбер вакытны ниндидер үсеш булырга тиеш. Алга. Шулай дип уйлыйм. Бүген тамашачыларга, спектакль караучыларга, телевизор караучыларга сезнең теләкләрегезне ишетик тә әкрен генә йомгакларыбыз тапшырабызны. Иң мөһиме, без бер-беребезне аңлап, сөйләшеп, һәм хәзерге вакытта без җан тынычлыгы безгә булсын иде. Һәм бер-беребез белән сөйләшә белсәк, бер-беребезне хөрмәт итә белсәк, бер-беребезгә яхшы мөнәсәбәттә булырга тырышып, иң мөһиме менә хөрмәт булсын иде. Һәр кеше тәнкыйтьләгәнче үзе турында уйласын иде. Мин бүген нәрсә эшләдем икән, яхшырак булсын өчен. Мин бүген нәрсә алып килермен бу тормышка дип. Мин шуны теләр идем. Һәм сәламәтлек, иң мөһиме, дөньялар тыныч булсын, һәм балаларыбыз безне сөендерсен иде. Һәм киләчәк бит балалар кулында. Шуңа күрә без алар өчен барлык менә омтылышларыбызны, барлык теләкләребезне, барлык эшләребезне алар белән дә бәйләп, алар турында да уйлап эшләсәк иде. Бик зур рәхмәт Миләүшә ханым бүгенге интервью өчен. Рәхмәт. Бик күп матур тамашачы үлеп ярата торган образлар әле сезне алда көтсен. Камал театрына уңышлар телибез, сезгә шәхсән уңышлар телибез барлык спектакльләрегездә, укытучылык эшегездә. Рәхмәт, бик зур. Балаларыгыз сезне куандырып торсын. Амин. Һәм бүгенге тапшырны әйдәгез йомгаклап куйык. Сез ТМТV телеканалында сөйләшергә кирәк тапшыруын карадыгыз. Бездә бүген кунакта Галиәскәр Камал театры актрисасы, Татарстанның ат казанган артисты Миләүшә Шәйхетдинова булды. Ә мин исә сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.